Хайырлы ерте, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Ония Гыйбадуллина. Бүгінгі шығарылышта. Дәүләт хезмәтләре порталында яңалык. Татарстанда социаль ипотекага документларны электрон рәвештә тапшырырга мөмкин. Güzellik dünyasında Татарстан халыклары дуслыгы йортында рәссам Әлфия Нурхәмәтованың шәхси күргәзмәсе ачылды. Көнбатыш санкцияләренә бәйле рәвештә салым органнарында ачылган ситуацион үзәкләр нинди бурычларны хәл итә? Белгеч аңлатмасы. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов видеоилемтә аша Россия төбәкләренә социаль-икътисади ярдәм күрсәтү мәсьәләләренә багышланган киңәшмәдә катнашты. Киңәшмә Россия президенты Владимир Путин рәислегендә узды. Үз чыгышында Рөстәм Миңнеханов төзелеш тармагына һәм торак коммуналь хуҗалык өлкәсенә чикләү чараларының йогынтысын йомшарту буенча кайбер тәкъдимнәрен җиткерде. Узган ел нәтиҗәләре буенча Татарстан 3 миллион квадрат метр чикне узды. Россия банкының төп ставкасын арттыру һәм ипотека кредитының ташламалы программасы гамәлдә булуын тәмамлау шартларында беренче ел базарда торак сату күләмнәре кимү куркынычы бар. 2021 елда ташламалы ипотека өлешенә барлык ипотека кредитларының 67% туры килгән. Шуңа бәйле рәвештә ташламалы ипотека программасын саклап калу һәм кайбер позицияләр буенча киңәйтүегезне сорыйбыз дип мөрәҗәгать итте Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Җәмгыятьтә икътисади кризис белән бәйле проблемалар китереп чыгару өчен санкцияләр алдан ук уйланылган дип белдерә медиа белгечләр. Әмма планнары барып чыкмады. Санкцияләрнең зур тизлек белән кабул ителүе, икътисадның нинди тизлек белән таркалуы, мөмкин булган санкцияләрне гамәлгә кертүләре турында нинди зур шатлык белән кычкыралар. Буларны бер көндә генә эшләү мөмкин түгел. Карагыз, ничек җайга салынган логистика, ул яхшылап әзерләнгән, киләнгән машина кебек. Ул башта ук Россия белән турдан-тур бәрелешкә керергә һәм югары дәрәҗәдә зыян китергә тиеш дип уйланылган. Биологик корал, бомба, мәгълүмати диверсияләр юлы белән тик зыянның алдан ук планлаштырылуы һәм аны махсус операцияны башлау юлы белән булдырмый калуы аңлашыла. Минем хәрбиләргә бердән-бер теләгем тукталып калмаска кирәк. Үзебезне сакларга, чөнки кешеләр безгә әле кирәк булачак, дип белдерде Казан федераль университетының журналистика һәм медиа коммуникацияләр югары мәктәбе җитәкчесе Леонид Толчинский. Көнбатыш тарафыннан кертелгән санкцияләр Донбасста махсус операция башланганчы ук планлаштырылган адым дип билгеләп үтә күп кенә экспертлар. Менә 20 көн инде безнең ил, безнең халкыбыз яңа чынбарлык шартларында яши. Бер нәрсәгә генә ачыклык керде, ватаныбызны яратмаучылар битлекләрен генә салдылар. Көнбатышның аерым персоналияләрдә ачык күренде, үз структураларын илебездән бик тиз чыгара башлаган конкурентлар да бар. Безнең шәһәребез эшмәкәрләренең көндәлек режимда үзара аралашулары сөендерә, тынычлыкның җитәрлек дәрәҗәдә булуын күрсәтәләр, таркаулык сизелми. Үз карарларын кабул итү өчен кергән мәгълүматны тирәнтен анализлар, алар үзләренең төп бурычы итеп бизнесларын, үз коллективларын саклап калуына атыйлар, дип шәрехләде Чаллы шәһәре сәүдә-сәнәгать палатасы берлеге генераль директоры Фәрит Бәшәров. Хәзер Татарстанда социаль ипотекага документларны электрон рәвештә тапшырырга була. Мәгълүматларны бирү өчен дәүләт хезмәтләре порталына керергә кирәк. Яңа функциядән 200 кеше файдаланган инде. Программаның өстенлекләре турында чираттагы язмада. Тагын бер уңайлык артты. Социаль ипотекага фатирга чиратка басу өчен хәзер документларны дистанцион рәвештә биреп була. Торак шартларын яхшырту буенча иң масштаблы программаларның берсе гадиләштерелгән форматка күчә. Польза по сокращению времени. То есть одно дело, когда человек выбирает время, там как... Шактый вакытны яңа калдыру мөмкинлеге барлыкка килде. Моңа кадәр документларны үзең килеп тапшырырга, көтәргә, документлар артыннан кабат кирәк иде. Хәзер андый ихтыяҗ юк. Барлык этапларда электрон рәвештә. Гариза Татарстан дәүләт хезмәтләре порталы аша бирелә. Шәхси мәгълүмат, үкремнәр, мәшгульлек турында белешмәләр тутырыла. Хәзер социаль ипотекага документлар исемлеге дә кимәгән. Кайбер мәгълүматларны система үзе ведомстводан соратып ала. Аны 18 квадрат метрдан әзрәк булса, бюджетный сферада эшләсә, я предприятиедә, ул ала социальный ипотеканы. Общий портрет шул хәзер менә яшь гаиләләр,
бюджетниклар. Гариза 30 көн эчендә карала. Кәгазь вариантларга ирешкән кешеләрне күп функцияле үзәктә көтәләр. Татарстанда социаль ипотека программасы бик популяр. Ел саен 3000гә якын гаилә фатир ала. Санкцияләргә карамастан, фатир алу кагыйдәләре үзгәрмәде. Беренче кертем шулай калды, 7% ставка үзгәрмәячәк. Бүгенге көндә төзелеп биткән йортлар или төзелеп бетергә якынлашкан йортларның бәясе 54 мең, ул тоже үзгәрми шулай калачак. Яңа төзелә башлаган йортларның бәясен кызганычка каршы әйтә алмыйбыз, но тырышабыз шул ук бәядә саклап калырга. Фатирлар Салават күпере торак комплексында бирелә. Төзелеш өчен урыннар бар. Республика клиник хастаханәсе янында да йортлар төзи башлыйлар. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Татарстан премьер-министры урынбасары Василий Шахразиев Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура утырышын уздырды. Санкциялар дигәндә бер яктан авырлык килсә, икенче яктан тагында сыйфатлы продукция җитештерү мөмкинлеге бар, дип белдерде ул илдәге вазгыятьне шәрехләп. Шулай ук төбәк җитәкчеләренә җирле эшчәнлекне алып баруда сораулар туса, ярдәм итәргә әзерлеген белдерде. Премьер-министр урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе буларак язып җибәрә алам һәм бир язган һәрбер хат ул губернаторның өстәленә барып җитә һәм инде күреп торабыз безнең соңгы елларда һәрбер әйткән сүз барып җитә күбесенчә безнеңчә эшләнеп тормышка ашырыла. Шулай ук 16 мартта 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены ачылды. Быел җыенда Россия Федерациясының 41 төбәгеннән, шул исәптән Татарстан Республикасыннан кече бизнес, фермер хуҗалыклары һәм шәхси хуҗалыклар вәкилләре катнаша. Бүген җыенда катнашучылар бу районы авыл эшмәкәрләренең тәҗрибәсе белән таныша. Татар этникасы Татар федераль милли мәдәни автономиясе бастырып чыгарган методик әсбәп нәкъ шулай атала. Татарстаннан читтә яшәгән балаларга татар телен өйрәнергә ярдәм итүче китап Татар информда уздырылган матбугат очрашуында тәкъдим ителде. Әсбәпләр Россия төбәкләрендәге автономияләргә бушлай таратыла. Татар федераль милли мәдәни автономиясенең башкарма директоры белдерүенчә, әлеге китапларга ихтыяҗ зур. Бу мәсьәләдә төп ярдәмче Бурятиянең Татар милли мәдәни автономиясе рәисе Саҗидә Баталова булган. Ул идея һәм проект авторы. Бу инде безнең өченче һәм дә инде Алла бирсә соңгысы булмас дип торабыз. Алдагы елларда без менә шул регионнарда торган татар балалары өчен, татар яшьләре өчен әсбәпләр чыгарганыг инде. Чираттагы яңалык татарның милли горурлыгы көрәш яратучылар игътибарына. Иртәгә Казанның Акбарс көрәш сараенда каһарман шагыйрь Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган милли көрәш бәйгесе башлана. Быел бу турнир 59-нчы тапкыр уздырыла. Татарстанның төрле районнарыннан җыелган иң көчле егетләр, иратлар төрле үлчәү орлыкларында бил алышачак. Оештыручылар сүзләренчә, турнирда Муса Җәлил батырлыгы мисалында чын көрәшче булуның асылын аңлап була. Батыр кылучыны акчалата бүләк көтә. Шулай ук көрәшне тамаша кылучылар арасында да йыр җиһазлары уйнатылачак. Көрәш турнирына керү ирекле. Бу бәйгене төрле вакытларда, катлаучыларда да сокланып калды. Мин инде рәхмәт әйтәсем килә Ватаным Татарстан газетасына, аның редакторларына төрле еллар эшләгән, игътибар биреп, моны хөкүмәт уровенда соклап кала алганнарына. Бәйгенең дәрәҗәсенә килгәндә, менә без көрәшкәндә инде кешенең титулын шушы Муса Җәлил турниры ничә тапкыр уткан, шуннан чыгып бәялиләр иде. Яңалыкка килгәндә, быелгы турнирның иң зур яңалыгы миңа калса, аның кабат Казанга әйләнеп кайтуы. Чөнки 2005 еллардан соң Чаллыда, Әлмәттә, Биектауда, Зәйдә, Актанышта, Минзәрәдә булды. Һәм кабат Казанга әйләнеп кайтты. Муса Җәлил истәлегенә Ватаным Татарстан газетасы гамәлгә куйган милли көрәш бәйгесе турында тулырак хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз. Күңелгә ошаган эшне кайдан табырга? Бүген башкалабызның Вахитов районы мәшгульлек үзәгендә вакансияләр ярминкәсе була. Өлкәннәр өчен дә эш урыннары тәкъдим ителә. Берникадәр тәнәфестән соң дәвам итәрбез, бездән аерылмагыз. Бәяләр контрольдә. Татарстанда шикәр һәм көнбагыш майы бәяләре буенча аерым килешүләр гамәлгә кертелде. Ашамлыклар җитештерүче предприятиеләр, социаль объектлар, балалар бакчалары, хастаханәләр, мәктәпләр, икмәк пешерү предприятиеләре өчен шикәр һәм көнбагыш майын алдан килешенгән бәядән китерү турында килешү төзеде.
Соңгы вакытларда барыбызның да борчыган бер сорау туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру. Шушы билгеләнгән планнарны тормышка ашыру өчен еш кына финанс мөмкинлекләре җитми. Нәкъ менә төрле кызыклы проектларга ярдәм итү өчен грантлар системасы эшли. Алар ярдәмендә иң кыю идеялар һәм теләкләр чынга ашырыла. Чираттагы грантлар республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына юнәлдерелде. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Алы Нурман иде минем ием, Тукай теле булды, ана телем. Ятмыймын мин хәзер кара урманнарда, Кырлай мәктәбендә алам белем. 2020-21 уку елында барыбызны да борчыган бер сорау. Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру. Районыбыз мәктәпләре туган телләр елы уңаеннан бик күп конкурслар, чаралар, конференциялар һәм бик күп төрле уеннар үткәрде. Бу чараларда безнең белем бирү учрежденияләре бик актив катнаштылар. Бүгенге көндә дә әле бу эш дәвам ителә. Milli тәрбия, туган телгә мәхәббәт бишектән башлана ди халык. Шуңа да балалар бакчаларында ике телне дә яхшы белгән бәләкәшләр тәрбияләнергә тиеш. Туган телләрне үстерү һәм саклау максатыннан оештырылган грантта без җиңүчеләр булдык һәм без шуңа бик бәхетле. Безнең балалар бакчасының материал базасы бик бай иде. Без балаларга киемнәр тиктердек, милли киемнәрне тиктердек. Һәрбер төркемдә өстәл уеннары алдык, дидактик уеннар алдык, күрсәтмә әсбаплар, милли курчаклар алынды. Әлеге грантны тырыш коллективы без белән яуладык. Әкият дип атала безнең гүзәл бакчабыз, истәлекле булган дуслар каршы алабыз. Мәгариф оешмаларының үз эш системасы бар. Шуның нигезендә мәктәпкәчә белем бирү оешмаларыннан башлап һөнәри белем бирүгә кадәр эш даими алып барыла. Бу ел дәвамында безнең балалар бакчасында бик күп төрле чаралар уздырылды. Әлеге эшләр юкка китмәде, уңыш җимешләре дә китерде. Балалар бакчабызга бик күп мультимедия җиһазлар, декорациялар, милли киемнәр, китаплар кайтарылды. Белем бирү учрежденияләре арасында бер бөтен структура булдырылган. Аңа 15 база мәктәбе, 17 төп мәктәп, 2 башлангыч мәктәп, 27 филиал мәктәп, 48 балалар бакчасы һәм 2 өстәмә белем бирү учреждениесе керә. Грант чынлап та безнең мәктәп өчен зур вакыйга булды инде. Анда катнашу, әзерләнү, төрле проектларны тормышка ашыру. Менә иң куанычлысы шул булды инде. Безнең кассага акча килеп кергәч инде. Без ул акча хисабына туган телләрне үстерү өчен әсбаплар, җиһазлар алдык. Класстан тыш эшләрдә мәдәниятебезне, балаларның кул эшләрен үстерү юнәлешендә эшләү өчен тулыландырдык. Аннан соң инде менә шушы барсын бергә җыеп әйткәндә инде менә шушы нигез, яңартылган нигез киләчәктә белем бирү, тәрбияләү, әти-әниләр җәмәгатьчелек белән эшләүдә зур, төпле нигез булып торыр дигән зур шаныч бар. Укучыларыбыз төрле олимпиадаларда, конкурсларда катнашалар һәм инде уңышларыбыз бик күп. 2021 елда игълан ителгән грантта катнашып җиңү яуладык. Бу безнең өчен зур горурлык һәм дәрәҗә. Грант акчасына без телестудия булдырдык. Бу безнең бердәм коллективның тырыш хезмәт нәтиҗәсе. Киләчәктә дә гореф-гадәтләребезне, туган телебезне саклау буенча эшләр алып барырбыз. Яңа Кырлай мәктәбенең 70 еллык тарихы бар. Безнең мәктәптә 122 бала белем һәм тәрбия ала. Укыту һәм белем бирү процессын татар халкының милли традицияларына, гореф-гадәтләренә нигезләнеп алып барырга тырышабыз. Туган телләрне үстерү һәм саклау максатыннан оештырылган әлеге конкурска без Татар теле Тукай телем дигән проект белән катнаштык. Бу проект кысаларында без укучыларыбызга Тукай иҗаты нигезендә, аның әсәрләре, шигырьләре нигезендә милли традицияларыбызны күрсәтергә, аның әсәрләрен укып, балаларның фикер йөртүләрен бәяләргә һәм шулай ук менә фәлсәфи аларның әңгәмәләргә керүләренә ирешүгә, шигырьләрен укып,
табышмаклар шишеп, мәкалләр әйтешеп, шулай ук төрле рольле сюжетлы уеннар, хәрәкәтле уеннар, дидактик уеннар белән бергә Тукай әкиятләре персонажларын сәхнәләштерүне дә максат итеп куйдык һәм шушы максатыбызга ирештек дип уйлыйбыз. Киләчәктә дә республикабыз яңа грантлар уйлап чыгарсыннар иде. Моның өчен безнең республика җитәкчелегенә, район җитәкчелегенә һәм инде иң зур рәхмәтле мәктәпләребезнең укытучылар коллективына, укучыларга, әти-әниләргә чиксез зур рәхмәтебезне белдерәбез. Туган телебезне киләчәктә дә яклыйк, саклыйк, аның әһәнен тоеп яшик. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Автомобиль йөртүчедән башлап баш инженерга кадәр үскән. Сүзебез буа электр шелтәрләрендә хезмәт куючы Александр Шагаров турында. 40 еллык эш стажы булган энергетик белән профессияга килү тарихы, хезмәт үзенчәлекләре турында сөйләштек. Александр Шагаровның буа электр шелтәрләрендә хезмәт юлы автомобиль йөртүчесе вазифасыннан башлана. Армия сафларында хезмәт итеп кайтып, тормыш кырып җибәргәннән соң 1982 елның апрелендә килә ул оешмага. Работал 4 года. 4 года. И 4 ел йөртүче булып эшләгәннән соң оператив урынга чыгу бригадасында электр монтёры вазифасына күчтем. Параллель рәвештә Рязань совхоз техникумының авыл хуҗалыгын электрлаштыру бүлегендә белем алдым. Аны 1991 елны тәмамладым. Шул ук елны буа электр шелтәрләрендә оста булып эшли башлый Александр. 5 елдан соң буа электр шелтәрләре директоры Илгизәр Мөлеков аны электр шелтәрләренең буа районы баш инженеры итеп билгели. Менә инде 26 ел Александр Шагаров әлеге вазифаны били. 2 елдан артык аның эш көне билгеләнгән тыгыз график буенча үтә. Рабочий 7 часов, как обычно. 6:30 мы уже здесь. Иртәнге 7 яртыда без инде эш урыннарыбызда. Иң беренче әйдәп баручы инженер һәм оператив төркем инженеры белән аралашам. Аннан соң планерка. Узган көнгә нәтиҗәләр, бүгенгесенә яңа бурычлар куела. Соңыннан һәрберебез үз вазифасына керешә. Буа электр шелтәрләрендә 75 кеше хезмәт куя. Инженерлар, монтёрлар, контролерлар барысы да Александр Васильевичны җаваплы, таләпчән булуын билгеләп үтәләр. Какие вопросы есть к Александру Васильевичу? Нинди генә сорау туса да Александр Васильевич белән киңәшләшәбез. Бер кайчан да кире какмый, төпле киңәшләр бирә. Очень много дел сделал для нашего района, для Буинского района. Районыбыз өчен бик күп эшләр эшләде. Мәсәлән, Татэнергога күчкәндә трак пунктларны реконструкцияләүдә башкарылган эшләрдә аның роле зур булды. Ул әле коллектив белән төрле ярышларда да катнашырга өлгерә. Әнә шундый җылы сүзләр ишетелә Александр Шагаров адресына. 40 ел энергетика өлкәсендә хезмәт куйган. Инде лаеклы ялга китәр көне җиткәндә, язмышының шул дәвердә узган һәр баскычы өчен рәхмәтле булуын әйтә ул. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Физик, юридик затлардан салым җыюдан нинди яңалыклар бар? Узган елгы табышлар өчен салым декларацияләрен тутырып тапшыру вакыты кайчан тамамлана? Көнбатыш санкцияләренә бәйле рәвештә салым органнарында ачылган ситуацион үзәкләр нинди бурычларны хәл итә? Татарстан радиосының чираттагы турыдан-туры эфиры шушы актуаль мәсьәләләргә багышланды. 5-нче районара салым инспекциясының бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин салым түләү буенча тыңлаучыларны борчыган сорауларга аңлатма бирде. Без дә студия кунагының кайбер көнүзәк сорауларга җавап бирүен сорадык. Мөнир Әмирович, хәерле иртә. Хәзерге шартларда салымнарны җыю ничек бара? Салым түләү өлкәсендә салым оешмалары һәр вакыт, һәр даим эш алып баралар. Һәм инде бу билгеләнгән салымнарны үз вакытында тулы күләмдә түләтү җыю өчен салым органнары барлык киштән дә файдаланалар. Һәм инде терәк-кирәк бүгенге көндә без инде салымнар җыю буенча тулайым эш алып барабыз. Безнең физ затларын, милли салымнарын түләү вакыты үтеп китте. Белгәнебезчә, инде үткән елның 1 декабрендә иде. Һәм бүгенге көндә әле барлык салым түләүчеләр дә түләп бетер дип әйтеп булмый. Шуңа күрә кемнәр түләп бетермәде, шулар буенча без зур эш алып барабыз. Аларга инде кисәтү кәгазьләре җибәрдек, түләү турында әзер квитанция җибәрдек. Әгәр инде безнең түләү
бурычларын түләү буенча җибәргән безнең хәбәрләргә җавап бирмәгән очракта без инде салым түләүчеләрне суд аша әлеге салымнарын алу буенча эш алып барабыз. Кемнәр 2021 елга табыш өчен декларацияны тутырып тапшырырга тиеш? Ел сайын яңа ел бәйрәмнәре үткәннән соң салым органнары декларация кампаниясын үткәрә. Ягъни 2021 елда алган табышлары турында физик затлар исәп-хисап тотарга тиешләр. Бу инде безнең декларация кампаниясе дип атала. Ягъни физик затлар үзләре яшәгән җирдә НДФЛ формасындагы декларация тутырып тапшырырга мәҗбүриләр. Бу безнең бер айрым категория физик затларга кагыла. Айрым категория физик затлар табыш алган чиракта декларация тутырырга мәҗбүриләр. Бу кемнәргә кагыла? Бу иң беренче менә милекләрен арендага тапшырган физик затлар. Гаилә кодексы нигезендә якын туганнар булмаган чиракта бүләк алучы физик затлар. Лотерея уеннарында 15 меңгә хәтле атып табыш алган физик затлар. Индивидуаль эшмәкәрләр, нотариуслар, адвокатлар гомуми системада эшләгән чиракта әлеге декларацияны тутырып тапшырырга тиешләр. Декларация тутырып тапшырыла физик затның үзе яшәгән җирдә салым инспекциясенә һәм әлеге декларация кампаниясының төгәлләнү вакыты 30 апрельгә билгеләнгән. Ягъни 30 апрельгә әлеге физик затлар үзләре яшәгән җирдә декларация тутырырга һәм салым инспекциясенә барып тапшырырга мәҗбүриләр. Декларация тапшыруның иң уңай ысулы ул идән чыкмыйча гына интернет аша физик затларның шәхси кабинетын аша электрон рәвештә декларация тутырып тапшыру мөмкинлеге бар. Ягъни тәүлек дәвамында атнага җирекен дип әйтәбез. Декларацияны уңайлы вакытта тутыра, электрон рәвештә барысында барлап, электрон имза белән раслап, декларацияны салым инспекциясенә җибәрә. Һәм инде бу бик уңайлы һәм яхшы күренеш, чөнки барып торасы юк, идән чыгасы юк, декларация тапшырганда чиратларда торасы юк. Әлеге декларация шушы усул белән җибәрү мөмкинлеге иң кулайы. Әгәр дә мондай мөмкинлек булмаган чиракта декларацияны тутырып үзең килеп тапшырырга була салым инспекциясенә яисә почта аша җибәрү мөмкинлеге дә каралган. Кемнәр салымнан азат ителә? Бу НДФЛ декларация тутырып тапшырганда азат итү дигән төшенчә каралмаган салым кодексында, ягъни табыш алынган икән, әлеге декларацияны тутырырга тиешләр. Монда инде декларация тутырганда салым исәпләнелә автоматик рәвештә һәм милкә сатканда бигрәк тә декларация тутырганда күп очракта салым барлыкка да килмәскә мөмкин, ләкин декларация тутырып тапшыру каралган. Шуның өчен һәрбер менә әлеге әйтеп кителгән категориялар алар декларацияны тутырырга тиешләр һәм декларация тутырып тапшыру менә мәҗбүри рәвештә әлеге категориядәге булган физик затларга каралган. Чөнки бу декларация тапшыруның срогы чикләнгән 30 апрель белән, әгәр дә 30 апрельдән соң тапшырыла икән декларация, бу вакытта салым түләү барлыкка килмәсә дә, салымны декларацияны үз вакытында тапшырмаган өчен санкция каралган. Аның күләме түләнәсе салым суммага бәйле, шул вакытта 1000 сумнан да ким була алмый. Хәзерге катгый санкцияләр шартларында ачылган ситуацион үзәк нинди бурычларны үти? Ситуация үзәге салым түләүчеләрнең менә эшләрен җайга салу буенча сорауларына җавап бирү буенча менә һәрбер салым инспекциясендә шулай безнең Татарстан Республикасы буенча идарәсендә дә ситуация үзәкләре барлыкка килде. Ягъни безнең менә санкция аркасында әгәр дә салым түләүче оешмалар, яисә индивидуаль эшмәкәрләр бер төрле санкция аркасында эшчәнлекләрен киметтеләр туктаталар икән, алар безгә мөрәҗәгать итә алалар, аңлатып үзләренең эшчәнлеген менә киметү буенча, ягъни хезмәткәрләрне кыскарту яисә аны эштән җибәрү буенча шундый ситуация барлыкка килгән вакытта алар салым инспекциясенә мөрәҗәгать итә алалар. Алар менә шушы үзләренең эшчәнлекләрен аңлатып, ни белән аларның менә эшчәнлекләре бүгенге көндә кимеде яисә туктап калды, барысын аңлатып безгә хәбәр итә алалар. Һәм без алардан алган хәбәр нигезендә әлеге хәбәрдән җиткерәчәкбез югары ишмага, федераль үзәккә һәм менә аларга ярдәм итү буенча законлы рәвештә билгеләнгән чараларны куллану өчен, аларга бер төрле ярдәм итү өчен менә шу ситуация үзәкләре эшли. Мөнир Әмирович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез 5-нче район ара салым инспекциясының бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.